Татарстанда Якутия көннәре уңайынан яңа басмаларны тәкъдим иттеләр. Якут һәм татар язучылары шигырьләрне тәрҗемә рәвешендә 2 китап чыгарган. Хәзерге заман татар поэзиясе антологиясе китабына Клара Булатова, Гәрәй Рәхим, Рабил Файзуллин, Рәдиф Гаташ, Роберт Миңнуллин һәм башка язучыларның әсәрләре кергән. Бу китапта шулай ук танылган якут язучылары Наталья Харлампиева, Семен Попов, Гавриил Андросовның татар теленә тәрҗемә ителгән шигырьләре урын алган. Тәкъдим ителгән икенче китап Якут поэзиясе антологиясе, анда 20дән артык әдипнең әсәре тупланган. Хезмәттәшлек үзара мөнәсәбәтләрне ныгыта ди язучылар. Безнең арада шундый сүз бар бит, әдәбиятлар дуслыгы, халыклар дуслыгы дигән. Ул инде иң беренче чиратта әлбәттә бер-береңне тәрҗемә итү. 90-нчы еллардан соң бу эш изелеп торган иде. Бу система салына башлады. Менә Рафис Кырбан рәислеге вакытында бик күп халыкларның, бигрәк тә төрки тугандаш халыкларның әсәрләре татар теленә тәрҗемә ителеп чыкты. Татар әсәрләре аларның телендә. Әлбәттә, тәрҗемә эшләренә тотынганчы без иҗат күпере төзедек. Татарстандагы яшь язучылар белән элемтәләрне ныгыттык. Авырлыклар бар. Якут һәм татар халкының тамырлары бер булса да, хәзерге заманда глобализация нәтиҗәсендә зур үзгәрешләр кичерелгән. Шуңа һәр сүз буенча эзләнергә туры килде.